Саламатсызбы, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада гадәти булмаган мәдәни кичә һәм аның үзенчәлекле кунагы Кадим Әлмәт коллективы музыка һәм куелыш ярдәмендә берничә гасыр элек Оренбург трактын куркуда тоткан кыю җәнәй тарихын сөйләде. Яңа елга санаулы көннәр калып бара, кемдер инде өендә чыршы бизәп тә куйгандыр, кемдер әле сайлана гынадыр. Нинди чыршы яхшырак? Әлмәт Татарстанда иң яхшы спорт шәһәре булып танылды. Нефть башкаласының үз номинациясында җиңүе ел сайын үткәрелә торган Ел спортчысы республика премиясында билгеле булды. Әлмәт Татарстанда иң яхшы спорт шәһәре булып танылды. Нефть башкаласының үз номинациясында җиңүе ел сайын үткәрелә торган Ел спортчысы республика премиясында билгеле булды. 100 меңнән артык халкы булган шәһәрләр арасында Әлмәт масса күләм физкультура сәламәтләндерү өчен кую буенча иң яхшысы номинациясында җиңүче. Гадәти булмаган мәдәни кичә һәм аның үзенчәлекле кунагы Кадим Әлмәт коллективы музыка һәм куелыш ярдәмендә берничә гасыр элек Оренбург трактын куркуда тоткан кыю җәнәй тарихын сөйләде. Тамашачылар арасында бу риваять кенә түгел, ата-бабаларының чын тарихы булган кеше дә бар. Батыр җәнәй турындагы концерт программасының нигезенә чын вакыйгалар салынган. Бу спектакль үзенчәлекле булды, чөнки залда төп геройның нәсел варисларының берсе бар иде. Валентина Горбунова кыз чагында Янайкина була. Бу фамилия җәнәй исеменнән барлыкка килгән. Исеме дә гади түгел, ул янып торган дигәнне аңлата. Когда я маленькая была, я была очень озорная. Меня всегда бабушки говорили, соседские. Мин кечкенә булганда бик шаян идем, миңа һәр вакыт күрше әбиләре миннән нормаль нәрсә үсмәячәк дип әйтәләр иде. Менә шундый оештыручы идем. Гел җәнәй карчыкка охшагансың дияләр иде. Өйдә сукыр әбиебез бар иде, без аның белән үстек. Ул вакытта бакчабыз юк иде. Ул һәр вакыт риваятләр, әкиятләр сөйли иде. Менә хәзер аңладым, чөнки андый әкиятләр китапта юк бит. Гаяр җәнәй тормышы Робин Гуд тарихын хәтерләтә. Моннан 100 еллар элек Илтән Бута авылында яшәгән батыр хатын-кыз ирен сугышка озаткан. Туган авылына ярдәм итү өчен ул юлбасарлар төркеме җыя, һәм алар бергәләп үтеп баручы байларны талаганнар. Шулай итеп ярлыларга ярдәм иткәннәр. Ире үлгәннән соң җәнәй төшендә талауның гөнаһ икәнен аңлый. Хатын гомеренең калган өлешен дугалар укып үткәрә. Кадим Әлмәт тамашачыларга борынгы горыф-гадәтләр атмосферасын тоярга һәм йөзләрчә еллар элек яңгыраган музыканы ишетергә ярдәм итте. Яңа елга санаулы көннәр калып бара. Кемдер инде өендә чыршы бизәп тә куйгандыр, кемдер әле сайлана гынадыр. Нинди чыршы яхшырак, ясалмасымы яки чынымы? Бу сорауга җавап табып, әлмәтлеләр кибетләргә яисә чыршы базарларына юл тота. Дома теплее положить, он откроется, вообще красота. Быел нарадларга бәяләр 300 сумнан башлана. Бәясе агачның биеклегенә һәм купшылыгына карап үзгәрә. Чыршыга килгәндә монда ким дигәндә 500 сум бирергә туры киләчәк. Сатучы агачны сайларга ярдәм итәчәк һәм ул озаграк торсын өчен киңәшләр бирәчәк. Их желательно надо под водой держать. Аларны суда тотарга кирәк, махсус җайланма сатыла. Анда су саласыз һәм аны айлар буе тотарга мөмкин. Чыршыны шулай ук суда тоту яхшырак. Өйгә агач алырга теләмәгән кешеләргә сатучылар чыршы бутаклары тәкъдим итәләр. Мондый бәйләм нибары 200 сумга төшәчәк. Ел сайын агач сайларга теләмәүчеләргә альтернатив вариант бар – ясалма чыршы. Әгәр ясалма чыршыны кибеттә сатып алырга мөмкин булса, тере агачлар белән хәл башкачарак. Аларны рөхсәт ителгән урыннарда сатып алу яхшырак. Әлмәттә бүген рәсми чыршы базары Ленин урамы 126 йорт адресы буенча урнашкан территорияда. Чыршы базары төп бәйрәмгә кадәр эшләячәк. Әлмәтлеләр елан-елын каршыларга төрлечә әзерләнәләр. Әйтик, Урсаладагы бер ишек алдында 2025 елның кардан ясалган символын бизәгәннәр. Йортның хуҗабикәсе кардан сын ясарга уйлый, һәм аңа ярдәмгә туганнары да килә.
Соңғы штрих Еланның тілін бүркіту Хамсын әзір, шеш тараш Лилия Куликова вақытлыша хөнәрен алыштыра һәм қор сыншысына әверіле. Во-первых, я сама... Біріншіден, мен үзім Елан елында тудым. Минем улым да һәм киләчәктә февральда оныгым да Елан елында туачак. Кешеләрне дә сөендерергә теләдем. Лилияның теләген якыннары хуплый, эш барышында һәркем үз ролен башкара. Сынны хуҗабикә үзе уйлап чыгара, аны ясауга 4 сәгать чамасы вакыт киткән. Берничә көн эчендә хатын-кыз нигезе туңсын өчен кар өемнәре әзерли. Көннәр җылынгач, ул иҗат итә башлый. Тут целый удав лежит. Яңа ел кәйфен булдыру өчен тирә-яктагы агачларны да бизәделәр. Куликовлар гаиләсе яңа елны тар даирәдә билгеләп үтәргә планлаштыра. Бу бит гаилә бәйрәме ди Лилия. С наступающим Новым годом! Ура! Кәләй урманчылыгы территориясында законсыз рәвештә шыршы кискән хокук бузучыны тотканнар. Урманчылык җитәкчесе Дамир Миндрахманов сүзләренчә, хокук бузучының рөхсәт документлары булмаган. Совершил административное правонарушение, предусмотренное статьей. Административ хокук бузулар турында Россия Федерациясы кодексының 8-28 маддәсенең 1-нче өлешендә каралган административ хокук бузу кылган. Зыян 2777 сум тәшкил иткән, ул ирекле рәвештә капланган. Хәзер Татарстанда шыршы операциясы үткәрелә. Ул бу елның ахырына кадәр дәвам итәчәк. Бу вакытта урманда көчәйтелгән патрульлек эше алып барыла. Законсыз гамәлләр өчен штрафлар каралган. Законсыз кисүчеләр урманнарга китерелгән зыянны капларга тиеш. Аның күләме агач тукымына һәм аның үсү урынына, урманнарның саклану категориясына бәйле. 5000 сум һәм аннан да күбрәк зыян китерелгән очракта җинаять җаваплылыгы каралган. Табиблар кабинетлары буйлап йөрде, исап-хисап бүлегенә керде, шулай ук регистратураны һәм башка бүлекләрне дә шитләп узмады. Кыш бабай 3нче поликлиника хезмәткәрләренә бәйрәм бүләк итте. Әлбәттә, ул пациентларны да котлады. Яңа ел көйләре 3нче поликлиникада яңгырады. Кыш бабайның бирегә 1нче тапкыр килүе. Беренче катта пациентларны, табибларны, шәфкать туташларын һәм санитарларны сәламләп, Кыш бабай баш табибын да игътибарсыз калдырмады. Мы слышали много хорошего. Сезнең коллектив турында бик күп яхшы сүзләр ишеттек. Сезгә авырып киләләр һәм терелеп китәләр. Без дә сезне котларга һәм сәламәтлек теләргә килдек. Кыш бабай пациентларның да күңеленә хуш килде. Идем в лифте, слышим музыка баяна, думаем. Без лифтта барабыз һәм баян тавышы кайдан яңгырый микән дип уйлыйбыз. Бу бик шәп, молодцы, кәефне күтәрделәр. Кыш бабай ролендә муниципаль хезмәткәр Григорий Кошелев ир-ат музыка поликлиникага килүчеләргә кымаучауламый, ә киресенчә терелергә ярдәм итә дип ышана. Моя музыка, она вдохновляет. Минем музыка ул давалый һәм илһамландыра. Бәйрәм шуның белән генә төгәлләнмәячәк, 10% гына безгә дәвалау бирә, ә 90% кешеләргә бәйле. Кыш бабай музыкасы әлмәтлеләрне 1 сәгатькә якын дәвалады һәм рухландырды. Аннары ул яңа ел кәефен башка учреждениеларга бүләк итәргә китте. Яңа ел алды көннәре һәр вакыт үзенчәлекле кәеф белән тула. Урамда йөрүләр, интерактивлар, шугалакларда һәм тауларда шоулар. Театральләштерелгән тамашалар да яхшы кәеф бүләк итәләр. Нефтче мәдәният сараенда киләчәккә кире кайту әкиятен куйдылар. Ләкин спектакль бераз гыйбрәтле килеп чыкты. Спектакль нигезенә югалган вакыт турындагы әкият салынган, ул заманча чынбарлыкка үзгәртелгән. Вакыт хакиме Крода гаебе белән спектакльнең төп геройлары Тимур белән Соня балалардан улларга әвереләләр. Шуңа күрә алар бала чакларын кайтару өчен сәяхәткә чыга. Ә вакыйга югалган сәгатьләрне эзләү белән дәвам итте. Геройларга йокы патшалыгында да, интернет киңлегендә дә булырга туры килде. Һәм әгәр сәхнәдә балачакка кайтырга мөмкин икән, чын тормышта моны эшләп булмый. Шуңа күрә үз көннәреңне кызыклы вакыйгалар белән тулыландырырга кирәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.